Бітті. Бұл планда барып шықмады. Енді қоя барырға. Сабыр ету керек дилер. Мені нешет сабыр етерге? Үйретсінлер. Халлар бір ретләнір әлі. Гел бұлай нашар болмас, деп құл құшырып отырып қына Надирның кісесі оқша білән толмас шул. Надир уйларының ұшына шыға алмады. Мүніп абысының оқша бар ул оқша деген тауышы құлағынан кетмеді. Аның сейфында оқша бітмейінді. Бір вақыт күз ұшы білән генә Мүніп абысы ашыға кімгедір оқша беріп ятканда сейфның кодын да көрген еді. Әллә, ертәгә сәбәп тапқан болып, офиска барып қарарғамы? Әнәрсі, жайын табып сейфны ашса, бір неше пачка оқшасын алып, көктәгі зат кешірмей қалмас әлі, Мүніп абыда хәләл мал бар деп біләсің әлі. Надир түні бойы йоқлай алмай бұрсаланып ятты. Йөрәгенең әрнуіне шыдый алмыйша, таң алдыннан урамға шықты. Шылт еткен тауыш yok. Мұнда да жанына тыңғы таба алмаяшаған аңлағаш кіріп кетерге болды. Шул вақыт һич көтмәгәндә гармон тауышы ишетелде. Көтелмәгән хәлдән Надир әсәренде. Каян килеп чыккан ул монда? Моңарча бердә ишетелгәне булмады бит. Әллә ул гына шукрак булып йөргәнме? Анысын булдырам, монысын табам, карьера ясыйм дип кирип китәргә җыенган Надир колагын торгызды. Көй таныш иде аңа. Малай вакытта ук авылда яшәгәндә бу җырны бик күп тыңлады. Олы юлның тузанында калды минем эзләрем. Кайда минем яшьлегем дип шул юллардан эзләдем. Армияда вакытта котышкыш катастроф урынына барып эләккән Чернобыльдән чирләп кайткан күршеләре Хөрмәтулла абый көндә бер тапкыр капка төбенә чыгып, шушы көйне уйнап кирип китә торган иде. Бер вакыт Надир балалыгы белән: "Син гармон уйнаганда бөтен кеше елый, ә үзең еламыйсың. Нишләп син дә еламыйсың, Хөрмәтулла абый?" дип сораган иде. Хөрмәтулла абыйсы башта уйланып торды. Аннан соң: "Миңа еларга ярамый шул", дип куйды. Бала бит, һаман сорау биреп тинтерәтә. Ә нигә ярамый? Күрше абыйсы Надирның башыннан сыйпап: "Ир еласа, ил елай. Шуңа күрә", диде дә авыр атлап өенә кирип китте. Надир күз карые белән генә күрде, Хөрмәтулла абысының күзләре яшьләнгән иде. Тәне генә түгел, җаны да сызлаган булган икән күршесенең. Малай шул хәлдән соң Хөрмәтулла абысын сорау биреп җафаламады. Әмма күршесенең "ир еласа, ил елый" дигән сүзләре ни аңлатканны белмәсә дә, күңеленә уелып калды. Шул сөйләшүдән соң үзенә: "Мин бер кайчанда еламам, илемне дә елатмам", дип сүз бирде. Армияга үзе теләп китте, анда да сынатмады. Калырга да кыстаганнар иде. "Әти белән әнине ташламаска сүз бирдем", дигәч, командиры җилкәсеннән кагып: "Дөрес әйтәсең, солдат. Әти әнине саклау иң изге эш", дип Надирның кулын кысты. "Шундый егет үстергәнегез өчен рәхмәт, сезнең алда баш иям", дип әти-әнисенә дә хат язып салган иде. Әтисе белән әнисен күнгәндә яңакларын шатырдатып кыса-кыса түзде. Күзеннән яшен чыгармады. Әмма йөрәгенә катылык сеңеп калды. Тормыш мәшәкатьләре белән Хөрмәтулла абыйсы да, аның әйткән сүзләре дә онытылган кебек иде. Онытылмаган икән. Менә хәзер гармон тавышы күңел түрендәге хатирәләрен актарып чыгарды. Төн җиткәч, урамда кеше түгел, эт тә йөрмәй башлагач, капка төбенә чыгып утырыр иде дә күрше абзый сыздырып җибәрер иде шушы көйне. Авыл өстенә моң тарала. Гаҗәп, аны беркем дә "Йокыны бүлеп ник уйныйсың?" дип тиргәмәде.
Ниндидер сәбәп белән чыкмый калса, икенче көнне авылдашлар көтү куганда, Хөрмәтулла уйнамагач йоклап та булмады бүген. Ник чыкмады икән? Бер хәл була күрмәсен тагын, дип борчылып сөйләшәләр иде. Таныш көй Надирның күңелен нечкәртте. Ул үз гомерендә беренче тапкыр битләрен яндырып тыелгысыз аккан күз яшьләренә ирек бирде. Бу минутта ул 40 яшын тутырган ир, 2 бала атасы түгел, ялан аяклы, борынын лыш-лыш тартып торган, йөрәге әрнеп сулкылдаган бер гынахсыз авыл малая иде. Тын калыгыз, бистә урамнары. Эй, таң җиле, син дә бераз гына исми тор. Күрәсезме, яшь булса да бу тормышта күпне күргән, суқса тимер үзәрлек ир елый. Зарланмый, уфтанмый, елый. Кайсыгыз белә, ир еласа, ил елый. Ил еласа, ни буласын аңлыйсызмы? Аңламыйсыз. Авырлыксыз кем генә яши икән бу тормышта? Нигә шундый чарасыз вакытта адәм баласы бер ялгызы кала? Кайда аның дуслары? Кайда аның туганнары? Бәйрәмнәрдә бер табында утырган, авыр вакытларда ярдәм итәргә ант иткән кешеләр кайда? Бистә урамнары дәшми. Бар дөнья тын калган. Гармунчының бер ни дә гаме юк. Бер көйне битерә дә икенчесенә күчә, уйнап та карый. Өзә Надирның үзәген. Нинди кеше шулай уйный икән? Эх, күрергә иде үзен. Бармаклары назлап кына үтәдер гармун тимәләрен. Үзәген үзә, бәгырен телә Надирның. Әллә кайда калган балачагы, җәй көне чалгы белән печән чабарга йөрүләре, әтисе белән көтү чиратына чыгулары, шунда чыбыркы шартлатырга өйрәнүе, әнисе белән мөлдерәп тулган чиләкләрдәге ап-ак сөтне сепарат аша айыртулары. Әнисе күрмәгәндә генә башын тыгып, нечкә генә сызык кебек агып торган сыйык каймакны чөмерүе күз алдыннан үтте. Бу гармунчы да шул вакытларын сагынадыр. Аның да үзәге үзеләдер, йөрәге елыйдыр. Башкача булмас. Кем белә, бәлки Надир белән гармунчы гына түгел, тагын бик күпләрнең йөрәкләре елыйдыр. Кешедән яшереп кенә күп ир-ат күзен чылатадыр бу минутта. Ирләр елый, илләр елый. Гаеп итәрлек түгел. Илгә генә түгел, җиргә афат килде. Гармунчы ничек уйный башласа, шулай кинәт кенә уйнаудан туктады да, тимер капкасын шалтыратып ябып кирип китте. Ах, харам итте. Һавага таралган, әле дә колагында яңгырап торган үзәк үзгеш моңны кисте дә ташлады бу тимер капка тавышы. Шундый матур мизгелләрнең шулай тамамлануына Надирның җаны әрнеде. Гармунчы урамдагы бүтән рәхәтлекне үзе белән алып кирип киткән иде. Надир йокысыннан сискәнеп уянды. Проблемалары кимемәгән, бер каяда китмәгән, уянуга каршына тезелешеп бастылар. Нишләргә соң? Булардан ничек котылырга? Гомеренә яман эшне эшләү түгел, аның хакында уйлап та карамаган кеше көнен караклыкка багышларга булды. Башка сыймаслык хәл иде бу. Әмма аның бүтән чарасы юк. Юклык, чарасызлык якасына ябышкан Надир иртүк офиска китте. Күңеле купкан, уйлаган ниятен тормышка ашырырга өлгереп җиткән иде. Тик офис ишеге төбенә килеп җиткәч, намусы уянды. Кахар төшкән нәрсә, үлмәгән икән әле. Гомер буе Надирга аяк чалып килә. Алай эшләмә, булай булма, яхшы түгел кеше хакы дип үзәгенә үтә. Һаман өйрәтеп тора. Әтисенең булмаса ачтыр, әмма кеше хакына кермә.
Хөкүмәт акчасына да тимә. Ул да кеше хакы. Хөкүмәтнең үз акчасы юк аның. Кешедән җыйган налог акчасына яши дигән сүзен исендә тотып, яшәп ялгыш тахыр ул. Күпләрнең шундый акчаларга рәхәттә яшәүләрен күреп тордылар. Әмма үзе андый акчаларга кызыкмады, әтисенә биргән сүзендә торды. Надирның намусында кеше хакы юк. Шуңа күрә моңарча йокысы тыныч, тормышы матур барды. Менә хәзердә намусы аяк чалырга маташа. Ул начар уеңны башыңнан чыгарып ат, дип акыл сыта. Ярар, шәпшимә намус, кире кайтты инде Надир ул уеннан. Нишләргә дә белмәгәннән генә китми тора. Тагын бер кат элекке хуҗасы каршында баш ияргә булды Надир. Башы эшли, кулы эш белә, нинди эш курса да эшләр. Надирны күреп, хуҗа кеше һич кенә дә аптырамады. Хәтта ул аның киләсен белгән, көткән кебек тоела иде. Тагын килдеңме? Хоп, түрдән үз кем әйтмешли, иелгән башны кылыч кисми, килүең яхшы булган. Утыр монда. Надир мондый каршылауны көтмәгән иде. Кайчан гына әле сырты белән торган хуҗага ни булган? Әйтәсе сүзләре башыннан очып чыгып китте, әмма үзе аптыраса да, ни булса да булыр дип, хуҗа күрсәткән урындыкка сеңде. Хуҗа теге көнгө кебек кырыс түгел, хәтта артыгы белән ягымлы иде. Ул серле кыяфәт белән өстәл тартмасыннан шагмаклы төргәк чыгаргач, ирнең тыны кысылды. Мондый төргәкләр таныш аңа, акча булганын бик яхшы белә. Надир алга таба кылыгып куйды, әмма Мөниб абыйсы төргәкне бирергә ашыкмый иде әле. Бирергәме, юкмы дигәндәй, шактый икеләнеп торды ул. Үзе каш астыннан гына Надирны күзәтте. Эне өстендә утырган кебек борсаланган Надирның түземлеге бетә башлагач кына, төргәк өстенә итләч кулларын сылды да, үз иткән кебек аталарча йомшак тавыш белән: "Төннәр буе синең хакта уйлап, йоклый алмый яттым. Хәлең җиңелләрдән түгел. Мин әйтер идем, бик авыр. Ярдәм сорап килдең. Сине кире бурып булмас. Ярдәм итим дидем. Бер вакыт синдә, икенче юлы миндә булырга мөмкин андый хәлләр. Монда эшләп түләрсең, бәлки төннәрдә дә эшләргә туры килер. Бүлеп түләү кыен булмас, ашыктырмыйм. Хәзер үк иптәшләреңә әҗәтеңне түлә, аннан соң монда килерсең. Эш булыр сиңа, табарбыз. Синең кебек ышанычлы егетләрсез булмый бу заманда", диде. Гипнозланган кеше кебек Надир акчаны алыргамы, юкмы дип уйлап та тормады. Баштарак үз колакларына ышанмаса да, утырган җиреннән сикереп торды да, корбанына ташланган йырткыч кебек ике куллап төргәккә ябышты. Әйтерсең, кемдер аның кулыннан төргәкне тартып алырга җыена. Рәхмәтен әллә әйтте, әллә юк, очты гына, канатлы кош кебек иде ул. Иң беренче кримәле дип Арслан дустына юл тоткан иде, ялгышмаган икән. Һәр вакыттагыча 4 дус кабинетта бергәләшеп, кәеф сафа кырып утыралар. Әле төш җитмәгән. Надир килеп кергәч, дуслары барысы бергә: "О, кто к нам пришел?" дип каршы алдылар. Надир әҗәтен өстәлгә таратып салды. Тегеләрнең гаҗәпләнүләренең чиге булмады. "Еще с деньгами?" Рәхмәтен һәр кайсына айрым әйтеп чыкканнан соң, Надир саубулашып тиз генә чыгып китте. Булар да үзгәргән. Элек мондый түгелләр иде. Моннан соң күзеңне йоклаганда да ачып яшәргә кирәк икән. Әмма сюрпризлар моның белән генә бетмәгән иде әле. Машинасына кереп утырган гына иде, телефоны пипелдәп куйды. Гаҗәпкә калды. Аның счетына Мөниб абыйсы шактый акча күчергән. Нәрсә өчен? Бусы нинди яңалык тагын? Әҗәткә акча алган өчен кемнең акча биргәне бар? Моның артында ул белмәгән ниндидер сер ятам әллә. Надирның күңеленә шик корты керде. Әмма дусларына булган бурычтан котылу шатлыгы, хуҗасының эш булыр дигән сүзе басып китте ул кортны. Акчаның бер өлешен тиз генә хатынына күчерде дә телефоннан шатлыгын уртаклашты. "Иртәгә сезне алырга кайтам, әзер булып торыгыз." Телефонның теге башында хатынның йомшак тавышы, балаларының "ура" дип кычкырганын ишетеп, Надирның күңеле күтәрелде. Бөтен шик-шөбһәләре таралды. Бәхетле булу өчен күп тә кирәкми. Кесәңдә акча, яныңда яраткан кешеләрең булса, җитә икән. Ул
Бүтін явызлык окшадан деген була. Нәрсе беләсең ул, бомж? Шул минутта хуҗасы Надирны үзе янына чакырып алды. Хәзер үк килеп җит. Килмимесең? Сөенеч канатларында кабат очты Надир үзенең коткаручысы янына. 10 минутта үтмәгәндер, бәхетле кыяфәт белән хуҗасы каршында басып тора иде инде. Мөниб абыйсы да канәгать башын чайкап, "Молодец, әле 5 минутың бар иде. Яратам шундый егетләрне", дип Надирның җилкәсеннән кагып куйды. "Утыр, тартынма. Без хәзер синең белән партнерлар, как говорится. Утка да, суга да бергә керәбез. Син ризамы?" Бик сөенгән хуҗасының, как говорится, дип сөйләшә торган гадәтен белгән иде Надир. Хәзер аның ни өчен сөенүен аңламаса да, ризалыгын белдереп, башын кагып куйды. "Риза булсаң, менә монда кулыңны куй әле. Унны алганга расписка бу. Как говорится, доверяй, но проверяй. Акча төгәллек ярата. Куйдыңмы? Хоп, булган бу. Шәп булган. Моннан да яхшы була алмас. Исключительно важный момент бу. Как говорится, данный момент. Мә, тот Мөниб абыеңнан 5тән төргән йодрыгын. Иртәгә, иртәнге 7-гә какштык килеп җиткән бул. Минем личный водителем булырсың." Кабинетны тутырып көлү тавышы яңгырады. Аның көлүе Надирның ачуын чыгарды. Ияләшергә кирәк булыр. Эшлисе, әҗәтне түлисе, яшисе бар. Көн артыннан көннәр, атналар узып китте. Надир һаман авылга кайтып, гаиләсен алып килә алмый. Көн саен бүтән шәһәрне бетереп, тыз-быз шабып йөриләр. Кай вакыт арып-талып өйләренә кайтып кына керә. Мөниб абыйсы кабат чакыртып ала. Төн уртасымы, таң алдымы, аның өчен барыбер. Ул әйткән вакытка килми кара. Бүген үк ташлап чыгып китәр иде. Шулай дип уйлауга күз алдыннан ноллар тәгәрәшеп үтә. Кая китмәкче буласың? Син кол бит инде. Үзең үз теләгең белән шул куллыкка риза булып, сөенә кул куйдың. Ахмак башыңны эшләтеп тә тормадың, дип үзен сүгә. Үз гомерендәге иң зур ялгышны эшләгән икән, түзәргә кала инде. Хуҗасының да күңеле тыныч түгел. Машинага утырса, такылдап, шаркылдап көлеп интектерә иде. Хәзер кирип утыра да уйланып бара. Уйлый да, "Эх", дип, алгаем зур йодрыгы белән панельга китереп суга. Телефоннан сөйләшкәндә дә сүгенү сүзләр яудыра. Инде хуҗасы шалтыратса, трубканы алмый башладылар. Андый вакытта хуҗаның күзләрен кан баса, көне буе кутыра. Надирның да күңеле тыныч түгел. Кесәсенә акча керде, күңеленә тынычлык иңмәде. Теге бомж кабат исенә төште. Аның сүзләрендә хаклык бар ахры. Эше көннән-көн тынгысыз, борчулы була бара. Әллә инде бу күңелсезлекләр Надирның чабуына китмәскә дип ябыштымы? Күп уйлый торгач, Надирның башына әллә нинди яман уйлар да килә башлады. Әйтәләр бит, яман кеше белән аралашсаң, күңелеңә яманлык. Яхшы кеше белән аралашсаң, яктылык тулыр дип. Дөрес әйткәннәр. Күңелендәге кояшның кайчан сүнгәнен дә тоймый калды Надир. Әллә хуҗасы белән бергә машинаны биек күпердән аска очырыргамы? Надир да бетә, хуҗасы да, иренең әҗәтен сорап хатынына бәйләнеп йөрүче дә булмаячак. Уйлый торгач, моның буш хыял булуы ачыкланды. Булмый мондый эш Надирдан. Кеше җанын кыямысың инде. Куркак бит ул. Андый эшне батырлар гына кыладыр. Хуҗасына ачуы, нәфрәте күпме генә булса да, ул аңа зыян китерә алмас. Яманлык белән җавап бирә алмас. Аның рәхәт өендә яшь хатыны, балалары көтеп тора. Надир караңгы кешесез өйгә кайтып керә, елмаеп каршыларга хатыны, әти кайтты дип муенына сарылырга балалары, ашырга пешереп куючы хезмәтчесе дә юк. Тартылып, ябыгып китте. Елмаюны онытты. Кырнасы да килмәй, көзгегә караса, аннан шул бүресе карап торган кебек. Иртән йокыдан торгач, телефонын ачып, яңалыклар белән танышырга ярата иде. Хәзер котымышарлык. Көндә кемдер китеп барган. Җитмәсә, барысы да диярлек танышлар, аралашкан кешеләр. Дусларына бурычын түләгәч, берәр көн генә күңеле күтәрелеп торды да, тагын төшенкелек биләп алды. Мөниб абыйсына бурычка кирип ялгышты ахры. Үзенчә суларга да ирек бирми. Яраткан хатының, балаларын янына кайта алма әле.
Машинасында хуҗасының чыкканын көтеп утырган, караңгы уйларыннан арына алмаган күңеле төшкән Надирны сискәндереп телефоны шалтырады. Сәлам, Надир. Друганың үлгәнен ишеттеңме әле? Надир тиз генә аңлый алмый интекте. Кем шалтырата? Кем үлгән? Әллә танымыйсың инде, хезмәттәшеңне танымыйсың? Ну, Илмир бит инде. Илмир, гафу, танымадым шул, күптән аралашкан юк бит. Кем үлгән дисең? Инсан китеп барган. 10 көн эчендә сүнде дип әтисе әйтеп торды. Бизнесы эчендә борчылгандыр инде. Бизнесына нәрсә булган? Анысын да ишетмәгән идеңме? Янды бит ул. Тукта әле, сез дуслар идегез, нәрсә булды? Юллар аерылды безнең. Алар баррикаданың теге ягында, мин бу якта калдым. Алай икән, хуҗа сине эшкә чакырып алган, безне дә чакырмыйлармы әле? Әйткәне юк. Синең дә кәеф юк ахры. Ни дип әйтмәкче булам? Минем хакта хуҗаның исенә төшергәләп тора әле. Акча бетте. Хатын көндә колак итен ашый. Ярый, җае чыкса әйтермен. Илмир, бераз сабыр итеп торсаң, бәлки яхшырак та булыр. Мин дә ашыктым да, менә ничек килеп чыкты. Берәр нәрсә булмагандыр бит? Юк. Ну, тогда пока. Очрашырбыз әле. Да, оныта язганмын. Кәрим дә аппарат астында ята дигәннәр иде. Өмет юк дигәннәр. Вот такие дела. Исәнлектә очрашырга язсын Надир. Элекке дусларына ачуы да, үпкәсе дә юк иде Надирның. Төне буе йоклый алмый бургаланып чыкты. Күз алдында ялкын телләре биешә. Пачка акчалар дөрләп утта яналар. Әле кайчан гына акча битте дип Надирдан узак срокка процент белән бирелгән акчаларын сорап алганнар иде. Беткән дә. Нәрсә бу? Туры килү генәме? Язмышмы? Әллә башка сәбәбе бармы?